стратегияны эшләүче кешеләр мөгаен бик нык эшенә кереп, тирән уйлап, аңлап эш иткәннәрдер дим, чөнки милли мәгариф булмаган милләтнең киләчәге юк. Һәм безнең әйткәнемчә, республик күләмдә кабул ителгән бөтен дәүләт документларының үзәгендә бер милли мәгариф. Безнең президентыбыз да, башка җитәкчеләребез дә моның бик мөһимлеген аңлап эш итәләр. Әйткәнемчә, менә моны тормышка ашыруның иң мөһим бер ысулы ул һәр татарның мин татар дип жан атуы һәм шушы жан ату процессын милләтенә файдалы итеп жан ату булырга тиеш. Ниндидер үзенең шәхси мәнфәгатеннән чыгып кына түгел, ә бәлки милләт өчен мин нәрсә эшлим? Татар милләте киләчәктә нинди була? Безнең милләт бүгенге көндә без әйтәбез, республиканың ул дәүләт теле дибез, ул титулы тел. Ләкин әгәр дә без битараф булсак, әгәр дә шушы стратегиядә һәм башка документларда каралган карарларны һәр кеше үзенең төп вазифасы итеп, үтәүне вазифасы итеп алмаса, без титулы милләт булып та телебезне югалтырга мөмкин. Шуңа күрә документлар бик вакытлы кабул ителеп барылалар һәм һәр татар менә бу документны өйрәнеп, укып, нигезен төшенеп, аны ниндидер бер кагаз итеп кенә карамыйча, ә бәлки һәр татарның бурычыдыр аларны өйрәнү һәм аларны тормышка ашыру юлы турында башлау. Башта миннән башларга кирәк. Без яратабыз тирә-якны тәнкыйть итәргә. Менә минне мин тәнкыйть итеп җитешсезлекләремне күрсәм, шуннан чыгып нәтиҗә ясасам, аннан гаиләмә күчсәм, аннан туганнарыма күчсәм, нәселмә күчсәм, менә ул чын мәгънәсендә эш итү ысулы булыр иде.